Туғандағы уңыш менән генә мөрхәтнәме һуң инде безнең баксасылар. Ялан, кыр кыдырып, емеш еләк йымаган ниндәй баксаса күргәнегез бар. Әйткәндәй, быел бәшмәктә бик мул. Тик йыйыгын йыйырһың да ул. Кышка нисек хакларга? Ошо һәм башка файдалы кәңәштәр бүгін Бай бакса программаһында. Бүгін программала Балакатай, Билән, Бай бакса. Бер авылдан 3 гаилә баксаһы. Гакифә һәм Борис Сахаутдиновтар. Помидордар нисек бешеп ултыра. Мәүлидә һәм Рәмил Гайнетдиновтар. Диванда әзрәк ятыр кирәк. Флүзә һәм Гаяф Юсуповтар. Яй буе эшләнер икән, кышка улы өстәлдә булып аласы. Бай бакса программаһы республиканың төньяк көнсыгышында. Билән уңгандарынан бакса сердәре. Яңгырлы ел булгас, алмалар эрерәк. Баксаны бик яратабыз. Ашаудан да түгел. Үләндең үскәнен күреү, сәскәнең атканын күреү, күңелгә шул тиклем нык йылы бирә, ләззәт бирә, яшәргә дәртләндерә. Балакатай районы Билән авылында яшәгән Гакифә һәм Борис Юсуповтарның баксаһында юк нәмәнең үзе юк. Үз куллары белән үстергән яшелсә емеш, тәмләткес үләндәр ел әйләнәһенә табындарыннан төшмәй. Сәскәләр иртә яздан кара көзгә тиклем күзнең явын алып ултыра. Сахаутдиновтар авылдаштар. Тормыш коргандарына 46 ел. Гаилә баксаһына нигез салгандарына ла шул сама. Гакифә Гафар кызы 40 ел балалар укыткан, шуның 20 елын математика фәненә арнаган. Борис Якуп улы озак елдар экономист булып эшләгән. Хаклы ялда, хәрәкәттә бәрәкәт дип, таңдан кискә тиклем бакса ихатала бетерелә улар. Борис агай, нимә эшләйгез баксала? Әллә ул хатын-кыз эше дип карайһығызмы? Күбрәген ул эшләй инде. Кәтибез. Кәтибез, ана Балакатайдарына кәтибез дип әйтә. Нимә ул кәтибез? Перекапывать. Када ерде. Ер каду кәтиб була икән Балакатайда. Тагын нимә эшләйгез? Менә мен основном урожайны весь йыйып алам. Үстерүе Гакифә пайдан, йыйып алуы һездән, эшкәртүе уртактыр инде. Алмаларның урталарыннан тазартып, емештәрен һәр вакыт ул ярдәм итә. Компот яһарга, повидло яһарга, кайнатмалар яһарга. Улай гына дип әйтеп булмый инде, кадуу гына дип. Баксаны кәртәләү, тирес һалу, тирескә урын әзерләү, ул тиресте ташыу. Иргешенең дә эше бик күп бунда. Ул коралдарды ремонтлап бирү, Аллага шөкер, ярдәм итеп тора. Бакса ризыгын кәзәләр дә, йөрәк тавыктар да ярата. Ни дисәң дә витамин. Дөрес тукланган мал-туарның ит һөте лә тел йотырлык була. Кайһы сакта хуган 7 сортка тулып китә. 7 сорт. Бу тәҗрибә үткәрәгез шулай итеп. Юк, менә өс төрле хуган, алар кышлау хугандары, һәр вакыт япрактары яшел була уларның. Шуннан инде бундай баш хугандар үстерәбез, семейный дибез инде. Күп төбендә була. Шул хуганды ла үстерәбез. Әйтәм дә 7 сортка тулып китә. Теге көрән хуганды үстерәбез, ак хуганы ла булып китә. Һәр емештең шифаһын белеп кулланганда, сырхауга урын калмай ди Сахаутдиновтар. Кара миләш мәсәлән, югары кан басымын төшерә, холестерин кимәлен кәметә, эсәк, бавыр эшмәкәрлеген яхшырта. Кызыл миләш иммунитетты күтәрә, маддәләр алмашуын яхшырта, антибактериаль сифатка ия. Шалкан файдаһы буенча цитрус емештәрдән калышмай. Ашкадан эсәк системаһына ыңгай тәэсир итә. Организмдан токсиндарды сыгара, аз калориялы. Шуга диетик продукт итеп тә файдаланырга мөмкин. Помидордар нисек бешеп ултыра. Йыярга кирәк, эш итәргә кирәк. Борис, ушунан йый. Бешкәндәрен генә ала торайык пока. Бына ушу помидор бик зур үсә, 1 килограммга җитә. Район газетәһенә конкурска җибәреп, беренче урында алдым 2 ел. Сорты розовый мед. Хату помидоры бөтенләй икенче тәм, үзең үстергән һымак түгел. Фитоспоринды ул тамырларына гына кулландым. Хиптем кәбестәнеге, тамырына ширнашейка булмаһын дип, кәбестәгә. Һәм хуганды шуңа ебетеп утырттым инде. Ултыртыр алдынан. Ултыртыр алдынан әйе. Теплицага бер нәмә лә һипмәнем.
Үзе шулай үсте. Теплицаны юып, тазартып, әйбәтләп ултыртырга кирәк. Бына шуныһы может файда итәлер. Үздән бына әле Әйе. тыйып алгас та эш тәмамланмай. Юк, аның хабактарын йыйып алып, аны яндырабыз инде. Шунан язын ултыртыр алдыннан теплицаны юабыз. Нимә менән юагыгыз? Һабынлы һыу менән юабыз. Әйе. Шунан сайкап ебәрәбез. Хужалык хабыны бит. Әйе, кер һабыны. Иң яхшыһы. Әйе, шулай. Рекорд уңыш тураһында һүз сыккас, Сәхаутдиновтар картуф уңышын иҫкә алды. Бер йылды аҙ да түгел, күп тә түгел, түбәл 1000 күнәк картуф йыйғандар. Хәҙер ул тиклем ашалмай ҙа, үҫтерергә көс тә кәмене тип йылмая билән уңғандары. Уның ҡарауы ашҡабаҡ, ташҡабаҡ кеүек файҙалы йәшелсәләр Сәхаутдиновтар баҡсаһында тәгәрләп үҫә. Һәр көн өҫтәлендә ашҡабаҡ урын алғандар бауыр бөйөр ауырыуҙарына бирешмәҫ, юғары ҡан баҫымы, атеросклероздан интекмәҫ, йөрәк ауырыуҙарының ни икәнен дә белмәҫ. Менә былтыр алманан алдык бик күп алма. Туҡлап һананығыҙмы, арбалап һананығыҙмы нисек? Биҙрәләп. Биҙрәләп, бөтөн туғандарға, таныштарға, достарға биреп бөттөк. Бер төп алмағастан, Әйе. Сорты менән башкирская красавица тип әйтәләр. Әйе, башҡорт һылыуҙары егәрле була шулай бит. Ғакиф апай һымаҡ. Һуңыраҡ сәскәтә ул ҡарау теймәй. Тәрбиәләйбеҙ инде. Әйе. Ашламай индерәбеҙ. Һыу һибәбеҙ көҙөн бик күп итеп. Ашламаһа тиресме? Тирес тә һалабыҙ. Ну, теге тройной суперфосфатты ла һалабыҙ әҙерәк. Әйе. Бер нисә ҡалаҡ. Бик алай Күп һалмай. ашлама менән нитмәйбеҙ, мауыҡмайбыҙ. Ғакифә Сәхаутдинова билән ағинәйҙәренең етәксеһе. Өгөт-нәсихәт менән генә түгел, шәхси өлгөһөндә тәрбиәләй улар йәш быуынды. Баҡса, ихата ҡуралары ла ауылдаштарына өлгө. Халыҡ матур йәшәргә тырыша. Өйҙәрҙе матурҙайҙар. Баҡсаларында сәскәләр күп. Ниндәй генә саралар үткәрмәй ағинәйҙәр. Уларҙан Вәрис ағай ҙа ситтә ҡалмай. Яратҡан яртыһына һәр яҡлап ярҙам итә. Күберәк сараларҙы шул үҙебеҙҙең башҡортса үткәрергә тырышабыҙ инде. Балалар юҡ, менә йолалар үткәрҙек әле. Ҡарға бутҡаһы, кәкүк сәйен үткәрҙек. Башҡортостандың тыуған көнөн, ирҙәр ил күрке тигән байрам бик үткәрҙек ҙур итеп. Әүҙем йәмәғәт тормошо менән йәшәһәгеҙ ҙә, һеҙ өйҙә лә үҙ донъяғыҙҙы матур итеп тотоп, ауылдаштарығыҙға өлгө булып йәшәйегеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт шуның өсөн, Ғакиф апай, Вәрис ағай. Кем нисектер ошондай ғаиләләр менән, ошондай татыу барҙар менән танышҡандан һуң йәшәүгә дәрт алып, көс алып ҡайтам үҙемә. Беҙҙең баҡсасылар да мотлаҡ шулайҙыр тием. Рәхмәт һеҙгә. Татыуҙыр инде. 50 йылға тулып бара бит. Йәшәүебеҙ 60-ын да, 70-ен дә, 75-ен дә бергә ҡаршы алырға ятты. Шулай булһын, көтәбеҙ. Бер бабайға шулай итеп теләк теләгәндәр дә 100-гә етергә, яҙһын һеҙгә тип. Теге асылланған, нишләп тиһегеҙ? 100-дән башҡа һан бөткәнме ни? Шуның һымаҡ. Һеҙгә лә һанның сиге булмаһын, тату йәшәүҙең, тигеҙ йәшәүҙең сиге булмаһын алыр. Шулай булһын. Ярҙамсылар кәрәкмәйме? Кәрәк, әйҙә. Рәхмәтең. Кәрәк. Һеҙ хужамы? Әйе, Рамил. Рамил. Әйе. Мәүлүзә апай ҡайҙа? Менә мин. Мамағыҙ эш ҡалдырып йөрөйҙәр инде шулай баҡсалар, әйбәт. Юҡ. Хөрмәтле баҡсалаштар, Балаҡатай районы Билән ауылына килеп, Мәүлүзә һәм Рамил Ғәйнетдиновтар. Ғайнетдиновтарҙы күрмәй китә алманыҡ, сөнки шәп баҡсасылар тиҙәр. Бөгөн сағар бәрәңгене алып бөтөрҙөк инде. Һәр Әйе. ташыйбыҙ менән. Әле бәрәңге алған, картоф алғанды беҙ күрһәткән юҡ ине әле быйыл. Ул ниндәй сорт? Был лентяйка тип әйтәләр инде. Лентяйка? Әйе, Ялҡау сорты. ялҡау. Ә нимәһе уның лентяйка? Күммәйбеҙ. Күммәһәгеҙ ҙә шулай үҫәме? Күммәһәк тә үҫә. Ҡайҙан алдығыҙ был орлоҡто? Беҙгә Уфаленән китергәйнеләр аны. Уфали, ул Силәбелкә. Әйе, шунан. Әҙ генә бер 5-6 штук кына ине, беҙ аны менә күбәйттек. Тимәк, Башҡортостан шарттарында ла үҫә булай бит. Үҫә, бигерәк һәйбәт үҫә. Мәүлиҙә менән Рәмил Ғайнетдиновтар Балаҡатай районы Билән ауылында егәрле, ихтирамлы ғаиләләрҙең береһе. Мәүлиҙә ханым мәктәптән һуң 3 йыл трактор йөрөткән. Оҙаҡ йылдар малсылыҡта эшләгән. Ғаилә башлығының да ҡулынан килмәгән эше юҡ. Ул механизатор да, кәрәк икән иретеп йәбештереүсе лә, балта оҫтаһы ла. Тракторда эшләгәндә таныша улар. Мәүлиҙә Беларусында, Рәмил ДТһында икеһе ике ауылдан һөт ташый.
Яштәр дөнья корып ебәрә, мал үрсетә, бакса үстерә, 2 баланы аякка бастыра. Уңгандарның ихата баксаһы бүген дә ялт итеп тора. Мәүлүд апай, бұл Райлагайның кармагы мәле ул? Түгел, был мен менә монда дуга куям да шуның өстенә һалам да, менә шулай. Шулар селтер менән ябам. Яй тургайдар еләгемде сукмаһындар дип ашайдар. Калай шәп. Ай. Үдем эшләп куйган менә. Ай. Шәп. Хәзер балан йырга да вакыт еткән бит. Йомшарган инде болай йырга. Малга шатам тинегез мәле? Хыйырга ашатам мин аларга. Нисек? Менә арка ягын биш ашатып бетергән бу. Емешенме? Тәлгәшен кыркып алам да Әйе. китә инде. Бидрәнең төбенә ярты бидре һалам, ярты бидре бәрәңге, аны бит ашап куя. Баланды. Баланды. Гел түгелме хыйырга шатырга баланды? Был күп тә, иштетәбен аны, о кадәр. Хайырдың каймагы тәмле булалар әле балан ашага сибет. Хөтү күбәйәл һәм. Шулаймы? Әйе. Асан шулай буламы? Хөт артай. Миләш, балан ашатам мин. Бына бер хабак тагын баксасылар. Әйе. Элек дуңгыз карай торгайны, дуңгызга шул миләш. Бигрәк кенә яратта инде шул. Кызыл эсемеләште. Әйе. Без әсәй менән гомер буе горурланабыз. Ни өчен дигәндә, унда шул тиклем дәрт. Бына искиткес 2 хонә генә шул тиклем бакса утыртылар бит инде. Һәр вакыт әйтәбез, кәме тигез баксаны, әмма ләкин юк, бакса буш ятырга тиеш түгел. Күршеләрдән Күршеләрдән сүп басып ятырга тиеш түгел бит инде. Шуннан ул еләпкә йөрүһен. Ул бер вакытта ла буш тормай. Ә менә кыштарында инде уның спортыннан шөгыльләнә, скандинав ходьба. Монан бит инде уның командаһы бар. Хәтта Уфилә барып ярышып килде бит инде. Шундай дәртле кеше. Менә теге елда барды. Әйе, 68. 67 Өфөгә барып ярышып кайтты. Әйе. Ярышып кайтты. Барды. Кыштар буе саңгыла йөри һәм менә һавык көндәр, сатлама һавык көндәр булганда, ямгыр яуганда уның тренажеры бар. Өйдә тренажер менән Шөгыльләнәм инде. Куркмай сыгарып ебәрәгезме? Кулда таяк булас куркыныс түгел бит. Әллә үлегез дә ярәгезме? Мин тәдрәдән биноклда карап утырам. Югалмаһын. Мәүлүд апай, бу бит кәстрүлгә һыймай. Хәзер яң кәстрүл. Артыгынан тартайым мен менә шулай. Әйдә. Хәзер яңа духовка, яңа кәстрүл алырга туры килә. Әйе, шулай торга туры килә. Калай шәп. Бигрәк шәп үсәләр менә. Әйе. Бер әйтерле ашлайгыдыр ул. Бер тирәк менән генә бара. Менә моны шәкәр сугыл. Кыш мускулларда качайттырга кирәк инде. Әйе. Гайнетдиновтар авылда тәүгеләрдән булып 2 катлы йорт халып сыккан. Өй алдын, тәдрә төптәрен күрдең явын алырдай гөлсәскәләр бидәй. Хөкландырганы уларның татулыгы, егәрлелеге генә түгел, тирә-яктыла матурларга тырышулары. Bundan 20 ел элек Мәүлидә һәм Рамил Гайнетдиновтар урамдың бер осын ихаталап парк ултырткан. Күршеләре ярдәм иткән. Ямагат баксаһында нинди генә агас үсмәй бүген. Нимәләр утыртып беттегез бунда? Миләш, күрәм сәскәләр. Юка бар менә, юка әй матур. Юка сәскә атты быел. Юканың сәскә һәп. Авыл советы рөхсәт итте инде шуны кәртәләп алырга. Итте. Менә булар кедердәге. Булак кедердә. Аларны кайдан алып утырттыгыз? 10 штука дигән сатыпты. Әйе. 17 штук. 17 штук. Әйе. Бармы тамыр алдымы? Әйе. Бетәһле үсеп киттеләр менә. Бер рәт шылтыртып менә. Нисә төрле агас үсә ул монда? Монда бер. Ундаган турды. Нисә агас бетәһе? Кем Менә ханагана? бер 50 дигән барды. Муйял, миләш, ханаяк әле? Натыңда тәлгәште. Валла, Балан, кедер, кедр, Шыршы. шыршылар, Шыршы. göründә бар. тёрн. Балалар ашайын инде. Менә монда беседка ине аны алып ташаганда. Одыртыгыз ул. Үзегезгә җитмәйме ни бакса? Балаларга уйнарга. Без сыкканда монда уже машина менән йөрүп бетә, бысратып бетерделәр. Балалар уйный безнең урамда. Кайсы балалар үскәндә? Әйе, безнең балалар бәлки сакта инде. Быел яңа кәртәләне. Менә яңадан карталан. Авыл советы финанслаймы ул? Юк. Уйдагандыр. Монда куйт 50 күп бакса кирәк бuna кәртәләргә. Кеше авылда хатта зират үткәртәләргә акча таба алмый. Бар эшләйгә. Элекне акса һәйбәт эшләнде инде. Тракторда минем фермала бадау гараным. Хайыр һаудым анда тоже, моны тоже механикта булып эшләнә. Тракториста акса бар инде. Акса мул булса олигархларга җитмәй бит. Безгә итте. Һезгә җитеп, һез авыл өчен матур эшләр эшләйбез. Без лесничестводан шул ага салабыз, менә решеткалар бастырабыз, дитәбез эшләйтеп. Не билет алабыз да шул килорамы бар ине элек.
Хәзер менә чәсен Ара мен өдөшләйне бит. Ай. Буларамыла. Бар, булды. Дәртте саңайны яшсақта хәзер менә алга киттем. Буны сабып торагызмы? Сабам мен әйе сабам. Үзе сабагыз. Үзем сабам. Ара мен агайга эш калам бу. Yok, bir tane koyanlar başlatan da ufakta. Әди коянагыз да бар. Бар. Кыш көне бер менә бу күрше да юлка наряжайта. Лампочка оя өйнән сыгарып матур була. Нинди хыяллар бар тагы? Оны мен эшләтмәйм. Tertip kasıp oturuyor bu. Бүгүн хыял. Инде һаулык тазалык кирәк инде шул. Gerek değil. Eşler gerek, dırışır gerek. Divanda ezrek yatır gerek. Диванның неме икәнен дә белмәйгедер әле. Yok, ben yatkan da yok. Мәүлид апа яткырмайдыр бит. Könütün jiga. Яшәйен тиһә эштән куркмак кирәк. Эшләр кирәк. Тырышаң бит әле булырга гына торам. Хөрмәтле баксалаштар, без бүген Балакатай районы Билән авылында булдык. Мәүлидә һәм Рамил Гайнетдиновтарда. Менә ошондай егәрле авыл халкынан, баксасылардан күз алып яшәүгә дәрт алып кайтабыз. Һез дә шундай икән, сакырыгыз. Һезнең тәҗрибәне лә бөтен республикага күрсәтербез. Хөрмәтле баксалаштар, без тагыла республиканың төньяк көнсыгыш төбәгендә Балакатай районы Билән авылында. Минең эргәмдә Флүзә Гадел кызы Юсупова. Ул ничек кенә күршенең баксаһы шәбрәк дип безне күршегә озатырга тырышсала, без ошонда төпләнергә уйланык. Әле Флүзә Гадел кызы менән танышуыбызга 5 кенә минут, уның бер урында утырып сыдамай торган кеше икәнлегенә инандык та, ултырып сөйләшергә булдык. Исмаһам бай бакса килгәндә ял итеп алган. Флүзә Гадел кызы, һез Дүртөйленән Балакатай еренә килен булып төшкәнһегез дә, ошондай кырыс табигать шартларында гөрләтеп бакса үстереп ятаһыгыз. Бакса һезнең хоббиме, әллә төп эшегезме ул? Юк, хобби. Әнием дә яратты шул бакчаны, мин дә яратам шул бакчаны. Шуңа шешкәләр үстереп, матур итеп яшәргә тырышабыз. Флүзә һәм Гаяф Юсуповтарның баксаһын сәскәләр батшалыгы дигән дә мөмкин. Былтыр 70 сортка еткәйне. Быел ел кырысрак килде ди Флүзә Гадел кызы. Һөнәре буенча ул ветеринар, әмма бакса үстерүдә агроном белемле Гаяф Сөләйман улында уздырып җибәрә. Сәскәләрде, мәсәлән, иртә яздан кара көзгә тиклем бакса балкып ултырырлык итеп сәсә. Ягъни язгы, яйге көзгеләрен, бер еллык, күп еллыктарын алдан уйлап сиратлаштырып ултырта. Был бит инде северо-восток, был якта суык. Әзгенә сибылып ада да яңгырда. Менә повторно менә шушы розам гына шешкә ата. Розалар туңмаймы кыш көне һездә? Мин аларны ябам. Иң башта перегной салам асларына, күпне әйтеп, менә гортензияга тоже шулай ук лапник салам. Лапник салам да итеп. Будактарын салам да шуннан ультракс или тегә ни белән обворачивать итәм. Әле бер дә биришкәндәр юк. Ой, нишләп булмасын инде. Инде шул хакта матур розалары мәрәм булдылар. Өй алдына утыртканым, шунда, наверное, не столько туңдылар, сколько меня нык укутып итеп. Алар у меня перепрели. Искиткелек. Урапта ташларга ярамай. Юк, ярамай. Серидер. Да. Ярай, мин бит монда утырып садай алмайм, һезнең хамак һәр берен тотып карам. Пожалуйста, әйдәгез. Әле менә кишер бигрәк теге һирәк кенә әйтеп, матур гына әйтеп сәскән. Ансын тоже ирем менә ул ута инде. Мин сплош итеп шәшәп чыгам да инде шуннан. Ул һирәкләтә. Әзрәк үссә, ул сирәкләтә. Эхма. Монда кишерне мин күргән юк. Немножко, видимо, недокопанный әзрәк копать ителсә, менә шул ниләре чыга. Тармакланып үсмәһен өчен нимә эшләргә кирәк? Тәрән итеп казырга кирәк. Был теге кат ергә төртеләләр, шуңа. Шуңа булай итеп тармаклана. Еләктәрегез мыек бирмәй торган сорт мәллә. Юк. Нишләп юк ул мыектары? Матур гына булып өйкем утыралар. Әле до конца убирать әйтмәгәнме? Юк, усиклар убрала, конечно, әле тагын тазартырга кирәк әле. Просто ана засохший лист, ниләрне кышка табан весь тазартам. Кайбер кеше 40-ка, кайбер кеше 40 туңа диләр. Нисектәр бер? Юк, 40-майым. Менә шул обирать итәм дә кругом ниләрен, мыекларын, менә шул коричневый ниләрен, япракларын, и шул киемне дигән итеп матур итеп кышлайлар. Но без анда снегозадержание эшләйрем. Кар калын булса, шулай матур гына итеп, җиләкне күп бирәләр. Менә быел да варенье кеше юк җиләк диләр, но быел да матур гына вареньелар эшләп куйдым. Әлеге дә Гаяф Сөләйманович анда удобрение сибә. Ниндирәк? Уф, нема дип әйтәм, двойной суперфосфат, по-моему. Шул иң башта мочевина әзрәк кенә, шул япракларына весь кругом көл сибәм. Көл, перегной, иң башта перегной, шуннан көл сибәм. Юсуповтарның икенче мөхәббәте емеш агастары һәм куактары. Алмагас, груши, карагат, сия кебек һәр баксала осрагандары белән бергә энәлек, хырганак, айва,
Йошта дигәндәре лә бар. Йошта кара карагат менән крыжовниктың гибриды. Крыжовниктан айырмалы энеләре юк. Япрактары карагат япрактары ише хуш есле лә түгел. Кышкы һуыктарга сыдам, авыруларга һәм корткыстарга бирешеп бармай. 20-30 ел емеш бирә ала. С витаминына бай, иммунитетты күтәрә, халкын дигәндә анемия, ягъни гемоглобин түбән булганда кулланырга кәңәш ителә. Йоштаны хатта шәкәр диабеты менән авырган кешеләргә лә ашарга мөмкин. Организмдан шлак, токсин, авыр металлдарды сыгарырга булышлык итә. Менә шулай итәм. Менә бу айва. Менә шул айва менә шулай плодан. Айва японская менә шулай плодоносить итә менә. Емештәре лә бар бит. Менә күрәсезме? Менә. Бу бишәме? Бешә менә шусыннан сарыга әйләнә. Аны ничә тәгәр? Мин алардан компот эшләйм в основном. Компот. Нык файдалылар. Кисленький, приятненький, прямо до того тәмле компот була Менә шушы. шәхси агрономыгызга килә. Шахси агроном, ул тоже шул үстерсә инде. Бергә утырткан бу айваларны. Бұл японская айванла елда нәйен құрыған сыбығын алып тұру керек. Бұл мешайтта. Менә шуларны елда менә алабыз. Уйырып китәйин дәйбез. Уйру түгел. Туңга Құры кышкына. сыбық мешайтта уже бұларға. Плодоносить итәргә мешать итә. Плодовый деревьяға обязательно 1 метр отқа Әйе. полностью балсығын алып ташлайым. Әйе. Метрға метр. Әйе. Шан әсірет отырам перегной, шан қора балсық. Шына қара отыртам уже дереваны. Если шулай семен екен, уже Үсмәй. все үсмәй. Потому что глина яп-яқын. Безнең бакча особенно. Юк, Безнең безнең менә бу теге тау башында, менә карасагыз, менә глина сразу менә. Күрәсезме? Менә шулай глина, шуңа күрә без монда Серые лесные почвы. ничә машина җир керттек әйтәле кара җир. Водоканал эшләгән җирдә кара җирне алалар. Без шул кара җирне китертеп, менә бу бакча безнең весь шуннан китертелгән. Әйе. Флүзә һәм Гаяф Юсуповтарның баксаһын һис икеләнмәй төрле конкурсларга тәкъдим итәргә мөмкин. Сөнки кем әйтмешләй, баксала эскәк менән алырлыкта сүп үләне осратмассың. Тик һуңгарала картуф, бәшмәк мизгел аркаһында баксам каралмай ята дип борсыла Флүзә Гадел кызы. Егәрле баксасының һүҙен элеп алып, бәшмәк тураһында кызыкһынып алып киттек. Инде акһым белок, evet. Да, был действительно белок, очень полезный для ногтей, для волос. Шуңа күрә инде. яшьлектең сире. Әйе. Сез дә 70 яшькә җитегез, я посмотрю. Нисек әзерләйгез? Нисек кулланаһыз? Менә шулай әзерләнәм. Менә буларны мариновать итәм, отваривать итәм дә мин менә сухой посол, аны отваривать итмәйм. Буларны менә 15 минут пешерәм. 15 минут җитәме? 15 минут миңа җитә. Тозлы суга обязательно. Әйе. Һавын түгәһегез? Суын түгәм, бәшмәкне юам, Тагы бер тапкыр? под краным суык су белән юам. Әйе. Шуннан инде менә тагын буларны тагын бер кайнатам, менә буларны. 15 минут не больше. Ике тапкыр бешерәм. Ике тапкыр бешерәм дә, укроп, смородиновые листья, вишневые листочки, черный перец и горшистый перец. Шуны салам да, шуның белән заливать итәм дә, өстенә май салам да, бетте. Уксус. Алып куям. Обязательно. Аны әйтергә кам. Мәсәлән, 1 литрга 1 ашкалагымы 9%-лыны күпме? 9%-ны салам, всегда Бер 9%. ашкалагымы? Бер ашкалага җитә. Икеме? Юк. Һәм көнбагыш мае кайнап сыккас кына өстенә генә һалагым. Тутыргач, менә шул просто заливать итәм өстә менә. Әйе. Рәсем өстә. Һәм эсе килеш. Заворачиваю и убираю погребка, под полга. Менә бу сухой посол дигәнне. Менә сухой посолга грузинап кайтабыз да инде. Әйе. Җылдык, шуннан 2 көн вымачивать итәбез. 3 мәртәбә суны алмаштырам. Шляпкасы белән вниз, шулай салабыз да, туз сибәм, шулай салабыз да, туз сибәм. Монда кеше любой может приправа салырга. Мин только смородиновые листья салам. Больше берәбер дә салмайм. И менә өстенә шулай вак кына итеп турап хрен салам. Әйе. Менә монсы груз, рассол чыксын өчен. Менә монда, конечно, деревянный гнет салырга кирәк. Деревянный гнет булмагач, мен менә моны салдым. Тастымал белән ябабыз. Менә тастымал белән ябабыз да. Менә шундый гына грибочкалар, менә шулай гына матур гына булса матур. Ә бу нинди үлән? Был хрен. Крен япрагы Хрен япрагын васка, өскә, и менә шул еще. тамырдарында һалаһыз. Тамырдан. Менә шулай итеп салам да, менә шулай итеп кенә яталар. Тузын гына. Ничә көн ята? Был 55-60 көндә табыга тиеш. 1 килограмм бәшмәккә 2 ашкалагы туз. Туз салам әйе. Придавливать итәбез дә менә шулай. Бу ничә килограмм бигрәк авыр да ул. Үзенең суы шулай чыга. Мин әле һау куйдыгызмы дим. Юк, куймадым. Менә шундан инде мин тыңкыслап тутырам банкага. Әйе. Менә шуның рассолын, үзенең рассолын салам да, кышкыны суыкка хәтта тора ул. Әйе. Суыкта, шуннан өстенә тагын шул семечка май салам да, базга төшереп куябыз.
Менә дигән булып тора. Нишләп 55-60 көн буена этләнәгез, мыналай эшләгез булмаймы? Бу тәмлерәкме? Был тәмлерәк, был своеобразный вкус. Был чисто грибной вкус була. Менә бу ата-бабадан калган Рецепт. рецепт инде. Бискиткес. Йосыповтарга, Филүзә Гадел кызы һәм Гаяф Сөләйман улына зур рәхмәт белдерәбез һәм һәр вакыт баксаларга шулай гөрләп торһын, табыныгыз нигъмәттән һыгылып торһын. Иң мөһиме һаулык булсын. Шулай, амин, шулай. Алдаштырмас, адаштырмас, елдың иң мул мизгеле. Көзге урманга, бәшмәккә һунар иткәндә, адашу да куркыныс түгел, сөнки коштар юл күрһәтә. Нигеллә көзгеһен бар коштар да көньякка аса. Без дә коштар артыннан Өфөгә юлланабыз. Байбаксала килә сырышканга кадәр.